Хәерле көн, кадерле балалар. Кабаттан татарча онлайн мәктәптә очрашуга шатмын. Бүген без сезнең белән математик уеннар уйнарбыз. Әйдәгез, бер-берегезгә елмайыгыз әле. Елмай әле, дускаем. Елмаю матур була. Елмайганда кешеләрнең күзләренә нур тула. Bir кулыңны дус булыйк, һәр чак елмайып торыйк. Ә хәзер математик уеннарга күчик. Гномиклар уен мәйданчыгын бик яраталар. Аларның ишек алдында шугалак тау бар. Ләкин шугалак таулар төрле киңлектә. Берсе тар, берсе бер кешелек, икенчесе киң, берничә кешелек. Кайсы таудан гномнар чиратлап шуалар? Киңеннәнме яки тарыннанмы? Кайсы шугалактан икәүләп шуалар? Әйдәгез, бергәләп җавап карыйк. Нәкъ шулай, тарыннан чиратлап, киңеннән икәүләп шуалар икән. Дәвам итәбез. Икенче уен. Әкәм-төкәм ничәнче түмгәктә утыра? Бакага өенә кайту өчен ничә түмгәк сикерергә кирәк? Әйдәгез, җавапны карап чыгыйк. Иң элек саннарны саныйк. 1, 2, 3, 4, 5. Әйе, әкәм-төкәм икенче сан астындагы түмгәктә утыра. Ә менә бакага өенә кайту өчен 4 түмгәк сикерергә кирәк икән. Булдырдыгыз, балалар. Әфәрин. Өченче уенга күчик. Игътибар белән карагыз һәм уйлагыз. Сезнең алда 2 карашкы бирелгән. Кайсы карашкыда озын, ә кайсысында кыска шарф икән? Әйе, шулай, балалар. Беренче сан астындагы карашкыдагы шарф озынрак, ә икенчесендә кыскарак. Кайсында озын эшләпә, кайсында кыска эшләпә? Дөрес, икенче сан астындагы карашкыда эшләпә озынрак, беренчесендә кыскарак. Кайсы эшләпәдә киң тасма, кайсында тар тасма? Уйлап карагыз әле. Нәкъ шулай. Икенче сан астындагы эшләпәдә тасма киңрәк, беренчесендә тарырак. Яхшы, әфәрин, балалар. Алдагы уеныбызга күчик. Рәсемгә игътибар белән карагыз. Ничә шар бар? Шарларны гномнарга бүләргә ярдәм итегез. 2 бер төрле шарны табып, яшел гномга бир, ә калганнарын сары гномга. Кайсы гномда бер төсле шарлар, кайсында төрле? Яхшы, җавапны тикшереп алыйк. Яшел гномда зәңгәр төстәге шарлар, ә сары гномда кызыл һәм сары төстәге шарлар икән. Булдырдыгыз, балалар. Дәвам итәбез. Игътибар итегез әле рәсемгә. Аюда ничә конфет бар? Төлкедә ничә конфет? Кайсында күбрәк? Шарлар кайсында әзрәк? Бер тигез булсын өчен нишләргә кирәк? Әйдәгез, җавапларны карыйк. Әйе, аюда 2 конфет, ә төлкенең 3 конфеты бар икән. Төлкедә күбрәк, ә аюда әзрәк. Аюда шарлар күбрәк. Бер тигез булсын өчен төлкегә 1 шар өстәргә кирәк. Әфәрин, балалар. Алдагы уенга игътибар белән карагыз. Гномнарга бик күп уенчыклар бүләк иткәннәр. Алар ничек бүләргә микән дип баш ватканнар һәм шундый фикергә килгәннәр. Зур уенчыклар сары гномга, ә кечкенә уенчыклар яшел гномга. Ә сез аларга бүләргә ярдәм итегез әле. Зур уенчыклар янындагы түгәрәкне сары, ә кечкенәләр янындагысын яшел төскә буягыз.
Дөрес эшләдегез микән? Әйдәгез карап чыгыйк. Әйе, нәкъ шулай. Булдырдыгыз балалар. Алдагы бирем мөстәкыйль эшләү өчен бирелә. Иләргә игътибар белән карап чык. Кайсысы биек, кайсысы тәбәнәк? Биек инең түбәсен кызыл төскә, тәбәнәк инең түбәсен зәңгәр төскә буя. Чагыштырып кара. И түбәсенең төсе белән ишекнең төсе туры килсә, сез дөрес буяган булып чыгасыз. Шулай итеп, әлегә сау булашам, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.